Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Бүген башкалабыз Казанда 12-нче Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены башлана. Кукмара районында техниканы язгы кыр эшләренә әзерләү тулы куәтенә бара. Татарстанның халык язучысы, публицист Әмирхан Еникинең 115 еллыгы уңаеннан әдипнең истәлек тактасы янына чәчәкләр салу тантанасы булды. Язның беренче айы мартка да кердек. Тирә-юньдә кар ятса да, суыклар әле булса да, көннәр сизелерлек озыная, табигать уяна бара. Бүген 4 мартта явым-төшемсез, җил көньяк-көнбатыштан секундына 10 метр тизлектә. Көндез һава температурасы 5 градус салкын, юлларда бозлавык саклана, игътибарлы һәм сак булыгыз. Бүген 4 марттан 6-сына кадәр Казанда 12-нче Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены башлана. Быел әлеге чарага Россиянең 40 төбәгеннән һәм Татарстанның 800 кеше бизнес вәкилләре һәм фермер хуҗалыклары җитәкчеләре җыела. 3 көнлек программада пленар утырыш, төрле дискуссион мәйданчыклары каралган, делегатлар Кукмара районына сәфәр белән барырга җыена, иртәгә 5 мартта Корстон сәүдә күңел ачу комплексында җыенның пленар утырышы була. Аның эшендә республика рәисе Рөстәм Миннехановны катнашу көтелә. Бөтен дөнья татар конгрессының милли шурасы 2024 елны шәхесләр елы дип игълан итте. Илебезнең президенты Владимир Путин гаилә елы дип игълан итте. Шул уңайдан без әлеге безнең Россия авылларындагы төбәкләрендә җитештерелгән продукция һәм халык кәсебе товарлары күргәзмә ярминкәсен татар базары бренды астында һөнәрче татар гаиләләрен туплыйбыз һәм җыябыз. Авыл хуҗалыгы тармагында иң җаваплы һәм мөһим этап язга техниканы әзерләү чоры. Чөнки нәкъ менә әлеге эшкә басулардагы эш тизлеге һәм киләчәк уңышның сыйфаты бәйләнгән. Техниканы киләсе сезонга гадәттә көзге эшләр тәмамлаганнан соң ук әзерли башлыйлар. Әйтик, Кукмара районында да бу эш инде тулы куәткә бара. Теманы Кукмарадагы хәбәрчебез Миләүшә Хаҗиева дәвам итә. Тиздән басу кырларда кор катламы күзгә күренеп кимиячәк. Шул сәбәпле бүген хуҗалыкларның һәр кайсы чәчү һәм җир эшкәртү техникасын әзерләү кебек мөһим эшләр белән мәшгуль. Урал хуҗалыгы цехында һәм ремонт мастерскойларында авыл хуҗалыгы техникасын төзекләндерү тулы көченә бара. Биредә трактор һәм агрегатларны яңа сезонга әзерлиләр. Урал һәм Россия хуҗалыгы белән берлектә 90 трактор, 100 автомобиль, грузовой автомобильләр инде. 8 бөртек җыятылган комбайн, 3 азык комбайны бар һәм бик күп төрле сельхоз машиналар исәпләнә. Барлык кыенлыкларга һәм бәяләр артуга карамастан авыл хуҗалыгы оешмалары җитештерүчәнлекне арттыру һәм хезмәт шартларын җиңеләйтү өчен заманча техника сатып ала. Биредә шулай ук яңа чәчкеч алганнар. Ремонт эшләрен башкару өчен бу хуҗалыкта 4 кешедән торган махсус бригада төзелгән. Аларның һәрберсе үзенә бүленеп бирелгән эшне башкара. Көздән бирле чәчкечләр ремонтладык, культиләр, катукларны Хәзер менә аммиак кертү агрегатына дозаторлар куябыз. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Татарстан яңалыклары өчен Кукмара районыннан. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетында татар халкының күренекле шәхесләренең рухи мәдәни тормышка керткән өлешен өйрәнү темасына багышланган Бөтен Россия түгәрәк өстәле узды. Биредә Татарстанда һәм Россия төбәкләрендә басылган яңа китапларны тәкъдим иттеләр. Чарада Мәскәү, Кемерово, Свердлов, Самара өлкәсе, Татарстан вәкилләре катнашты. Шулай ук биредә Бөек Ватан сугышының 97 яшьлек ветераны, журналист һәм язучы Александр Мановның чираттагы «Из глубин памяти» дип исемләнгән китабын тәкъдим иттеләр. Чара кысаларында галимнәр, туган якны өйрәнүчеләр һәм җәмәгать эшлекләре бүлекләнде. Безнең татар бөтен җирдә яши, шуның өчен аларны эзләргә кирәк, өйрәнергә кирәк. Без безнең төп бурыч. Шәхесләрнең тормышын өйрәнү, аларның иҗатын, аларның батырлыгын, аларның безнең халыкның мирасына һәм безнең халыкның рухи байлыгы нәрсә өлеш керткәннәр һәм аларны мәңгеләштерү темасы. Нефтяникләр турында язган нәрсәләр актуальны иде ул вакытта, бүген актуальны, и пока нефть бездә бар әле, и актуальны булачак и гомергә.
Изге Рамазан айы башланырга да нәк бер атна вакыт калып бара. Рамазан айы алдыннан Татарстанда чираттагы республика күләм татар озаны дип исемләнгән бәйге игълан ителде. Бәйгедә 5 яшьтән өлкәнрәк малайлар катнаша. Бәйге шартлары буенча озан милли ки калыпларына нигезләнеп әйтелергә тиеш. Татар озаны бәйгесенә гаризалар 10 мартка кадәр кабул ителә, ә җиңүчеләр 10 апрель ураза гаете көнне билгеле була. Бәйге турында тулырак мәгълүмат белән Диния нәзарәте сайтында танышырга мөмкин. Эфирда Татарстан яңалыклары чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Шушы көннәрдә Татарстанның халык язучысы Әмирхан Еникинең тууына 115 ел тулды. Ул татар әдәбиятында аерым урын алып торган каләм ияләренең берсе. 115 ел уңаеннан әдипнең истәлек тактасы янына чәчәкләр салу тантанасы булып узды, музейларда аңа багышлап күргәзмәләр ачылды. Әйтелмәгән васыят, рәшә, бер генә сәгатькә. Бу аның халыкка мирас итеп калдырган әсәрләренең берничәсе генә. Әмирхан Еники якты эз дә, күңелгә якын әсәрләр дә, төпле фикерләр дә туплап калдыручы. Шуңа да аны хөрмәтләү, искә алуны халык та үзенең бурычы дип саный. Татар кешесенең, гап-гади кешенең күңелендә яткан иң эчке, иң нечкә хисләрен, кылларын тибрәтерлек, шулар турында язып, укучының күңеленә тирән үтеп керә. Төп үзенчәлеге ул затлылык, һәм татарга шул затлылыкны кайтарырга, шул затлылыкны татардан, татар күңеленнән җуймаска, татар калбеннән җуймаска теләгән бит ул Еники. Язу намус эше, әдәбият ул тел сәнгате. Беренче сүзеннән алып, соңгысына хәтле дигән Әмирхан Еники. Ул бик кадерле мизгел, үзебез яратып уккан әдипләрне чынлыкта күрә алмагач, алар белән бәйле кешеләр безнең өчен бик кадерле. Әлеге очрашу, Флора Әмирхановна белән очрашу, истәлек тактасына барып, Әмирхан Еникине искә алу, безнең һәрберебезнең күңелләребезгә бик матур истәлекле мизгел булып кереп калган дип уйлыйм. Вакыт уза, еллар уза. Хәзер инде 24 ел әтинең вафат булуына. Аның әсәрләрен укыйлар, әсәрләрен беләләр. Театрлар куя башлады, кинода төшерделәр. Бөек шәхескә багышланган чаралар республикада ел дәвамында уздырыла. Алия Галиуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Ветераннар арасында республикада уздырылып килүче Балкыш фестивале елдан-ел яңа талантларны ача. Бу көннәрдә фестивальнең район күләм сайлап алу турлары узды. Әйтик, Опас районының Каратун җирлегендә дә талантлы ветераннар үз чыгышлары белән сөендерде. Каратун мәдәният йортында үтүче республика күләм Балкыш фестивале файдан ук бәйрәм рухын ала. Бәйгенең быелгы үзенчәлеге биредә талантлы өлкәннәрнең милли эштәлектәге кул эшләре урнаштырылган. Стафлар түгәрәгенә безнең авылдан инде шактый гына апаларыбыз йөри. Кагаздан үреп ясалган шундый матурлыкларын һәм мунчала җибеннән шундый матур әкият геройлары. Мырзалар авылында яшәүче Әлфия ханымның кул эшләре аеруча сокландыра. Аның иҗат җимешләре останың рухи байлыгын, һөнәри осталыгын чагылдыра. Иң элек өлкән яшьтәге үзешчән башкаручыларны районның ветераннар советы рәисе Гөлнур Насибуллина сәламли. Биредә Опас районының төрле авылларыннан килгән үзешчән коллективлар катнаша. Яшәү матур, яшәү шундый матур. Җырмаң булса, мен инде дөньяны там яңа җырлар чыкса да, һәрберсе белән кызыксынып танышып барам. Моны килгән кешеләр күрәбез. Бөтен миләрне менә күреп чыктык, матур-матур әйберләрне. Жюри әгъзалары һәр чыгышны игътибар белән тыңлап, бәяләп бара. Алар тарафыннан иң-иңнәре дип табылганнар Буа шәһәрендә үтүче фестивальнең зона этабына тәкъдим ителә. Алия Галиуллина, Гөлназ Валиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Опас районы. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.